Кай вакыт иртә белән бер дә йокыдан торасы килми, шулай бит? Рәхәтләнеп җылы юрган астында ятып торасы, 5 кенә минутка булса да күзне йомасы килә. Йокыны качырырга һәм көнеңне яхшы кәеф белән башларга теләсәң, сиңа иртәнге күнегүләр ярдәм итәр. Син беләсеңме, йоклаганда безнең организмыбыздагы барлык процесслар да әкренәя. Ә җиңелчә күнегүләр аны йокыдан уятырга ярдәм итә. Күнегүләр ясаганда безнең каныбыздагы кислород һәрбер тән әгъзасына барып җитә. Аны уята һәм сәламәтләндерә. Ә тагын физик күнегүләр кәефне күтәрә һәм баш миенең эшчәнлеген яхшырта. Димәк, иртәнге күнегүләр ясаган кеше көчле һәм сәламәт кенә түгел, ә бик акыллы да була икән. Юк, минем иртә белән күнегүләр ясарга вакытым юк. Балалар бакчасына яисә мәктәпкә ашыгам, дисеңме? Борчылма. Аның өчен күп вакыт кирәк түгел. 8-10 минутта җитә. Ә менә күнегүләр файдалы булсын өчен бу кагыйдәләрне исендә калдыр. Көн саен иртәнге ашка кадәр шөгыльлән. Шөгыльләнер алдыннан бүлмәңне җилләтеп ал. Күнегүләр ясау өчен иркен һәм уңайлы кием сайла. Күңелле музыка кабызып куй. Һәр күнегүне кимендә 4 тапкыр кабатла. Күнегүләрне ясап бетергәч, бераз гына йөгереп яисә сикереп ал. Бу кагыйдәләрне истә тотсаң, син иртән яхшы кәеф белән торасың. Күнегүләрне бик җиңел итеп башкара башларсың. Иммунитетың нык, аяк-кулларың сәламәт, тәнең зифа булыр, үзең дә үсеп китәрсең.